Субханалла, машалла. Альхамдулилла. Радик, бер генә сорау бирәм. Мин сораулар күп бирергә яратмыйм. Син ничек әзерме? Давно әзер. Ну, ел ярым дип әйттеләр инде. Конечно. Шулай бит. Шуңа күрә дә иншалла менә безнең хәзрәтебез биредә. Аллага шөкер, кунакларыбыз килгән, шаһитләребез бар. Инзилә син әзердер бит? Әйдәгез, хәерле сәгатьтә булсын дигән теләк белән үзебезнең яшьләребезне хәзрәтебез янына утыртыйк әле. Ә без барыбыз да тагын бер кат Субханалла, Мәшалла дип аларны үзләренең урыннарына утыртабыз. Рәхим итегез. Радикны гомеремдә беренче тапкыр түбәтәйдә күрәм. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип башлыйк әле сүзне, туганнар. Шул сүз белән эшкә тотынганнар.